Эфирда хабарлар программасы. Исәнмесез, студияда мен Адилия Бірханова. Зейден харби госпитальләргә чираттагы гуманитар ярдәм узатылды. Ул Заками помощь госпиталем волонтерлар төркеме аша җибәрелде. Кирәк яраклар тутырылган зур йөк машинасы азатлык китерүче солдат һәйкәле яныннан кузгалды. Пусть наша работа, пусть данный гуманитарный груз приближает нашу долгожданную победу. Изгителекләр белән Зей халкы Луганскига чираттагы гуманитар йөкне узата. Бу юлы йөк харби госпитальләрдә дәваланучы хәрбиләр өчен әзерләнде. Эчке киемнәр, медицина кирәк яраклары, урын җир әйберләре җибәрәләр. Госпитальләр алгы сызыктагы хәрбиләр өчен гуманитар ярдәм җыю Зейнең үзәк стадионында алып барыла. Бирегә Әлмәт, Түбәнкам, Ошаллы һәм башка районнардан изге күңелле кешеләр кирәк яраклар китерә. Бу эшне оештыручыларга район башлыгы рәхмәтләрен җиткерде. Данное направление у нас работает по всей Закамской зоне. Мы благодарны нашим соседним муниципалитетам, сельским поселениям из других муниципалитетов, которые включаются. Ну и, конечно, большое спасибо самому организатору Наталье Березиной. Пусть груз без каких-либо происшествий своевременно довезут. И, конечно, почти 70 военных госпиталей пользуются. Район җитәкчелеге, оешма предприятие башлыклары бу эшкә битараф булмаучылар хәйр-фатихасы белән йөк машинасы олы юлга кузгалды. Адилия Бірханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Энергетик мәдәният сарайында махсус хәрби операциядә һәлак булган Зей егетләренең туганнарына дәүләт бүләкләре тапшыру чарасы узды. Медаль һәм орденнарны хәрбиләрнең гаиләләренә район башлыгы тапшырды. Махсус хәрби операциядә хәрби бурычларын үтәгәндә күрсәткән батырлыклары һәм фидакарьлекләре өчен Зейнең 7 ир егетенә һәлак булганнан соң дәүләт бүләкләре тапшырылды. Бүлекне район башлыгыннан геройларның якыннары кабул итеп алды. 24 февраля 2022 года страна живет в рамках специальной военной операции. Более 500 наших парней находятся на линии фронта, который составляет более 1300 километров. Ушел на войну добровольцем, по мобилизации, по контракту. Они для всех нас являются героями. Огромная благодарность за сыновей, за ваших мужей. Огромное вам спасибо. Они настоящие герои. Россия президенты указы нигезендә батырлык ордены белән һәлак булганнан соң рядовой Владимир Аполлонов, сержант Артем Байрашев, кече лейтенант Озат Бурханов, кече сержант Ильдар Латыпов, ефрейтор Николай Фролов, рядовой Владимир Чулков бүләкләнде. Демьян Барсуковның гаиләсенә 2-нче дәрәҗә кыюлык өчен медале тапшырылды. Һәлак булган хәрбиләр 1 минут тынлык белән искә алынды. Адилия Бірханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Мәктәп укучыларының каникуллары сайын Зейнең күп катлы йорт ишегалларында лагерьлар эшли. Көзге каникул чорында лагерь 6 мәйданчыкта оештырылган. Бу проект буенча айдаманнар төрле кызыклы чаралар үткәрәләр. Шәһәрнең Тавлин һәм Гагарин урамнарында оештырылган ишегалды лагерьларында безнең төшерү төркемедә булып кайтты. Юл хәрәкәте куркынычсызлыгы оешмасы җитәкчесе Вадим Иванов 2-нче мәктәп укучыларына юл йөрү кагыйдәләрен искә төшерә. Велосипед, самокат һәм башка транспортта йөргәндә игътибарлы булырга куша. Укучыларның көзге каникуллары имин үтү өчен һәркем җаваплы. 4-нче А сыйныф укучысы Ярослав Ершов самокатта йөрергә ярата, шуңа да юл йөрү кагыйдәләрен яхшы белә. Когда ты едешь на велосипеде или на самокате, надо вначале спешиться с них, а потом нормально перейти, а потом только залезать на транспорт. 1-нче сыйныф укучылары да юл аша чыкканда кагыйдәләрне төгәл үтиләр. Велосипедта йөрү нык игътибарлы булуны сорый диләр. Я подхожу к пешеходному переходу, слезаю с велосипеда, смотрю по сторонам и перехожу дорогу. У моей мамы и папы есть машина. Когда я сажусь, я пристегиваюсь на детское кресло. Юлда аварияләр булган очракта урынга беренчеләрдән булып килүче юл патруль хезмәте экипажы белән укучылар якыннан танышты. Автомобиль һәр балада зур кызыксыну уятты. Адилия Бірханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.
Оқушыларның каникуллары башлану белән юлдагы хәрәкәт тагында жанлана. Машиналар рәтен велосипедчылар, мопед, самокатчылар, җәяүлеләр тулыландыра. Юлда йөрү күбрәк игътибарлылык, саклык сорый. Күңелсез хәлләрне булдырмас өчен юл сагында торучылар оқучылар белән очрашулар оештыра. Серый. Серый, бежим за серым. Кого серый? Мәктәп укучыларының көзге каникул чорында Зәйдә ишек алды лагерьлары эшли. Мондый форматтагы ял бигрәк тә әти-әниләре эштә вакытта шәһәр фатирында бикләнеп утыручы балалар өчен оештырылган. Сейчас у нас реализуется работа 6 площадок по всему городу. На каждой площадке по 2 вожатого и в среднем в день от 10 до 15 детей на каждой площадке. Балаларның ялын 14 яшьтән өлкәнрәк булган мәктәп укучылары яки студентлары оештыра. Көн саен төрле темага иҗади биремнәр, квестлар, флешмоб һәм хәрәкәтле уеннар уздырыла. Әйдәманнар укучыларның каникулларын мөмкин кадәр файдалы һәм күңелле итү өчен тырыша. Каждый вожатый, который здесь работает, он работает не за деньги, он работает от своей чистой души, которые это улыбки детей. Это вожатые, они хотели просто, чтобы дети не остались на своих осенних каникулах без какого-то личного для себя праздника в виде лагерного двора. Минем ишек алды лагерында ял итү балаларның үзләренә дә бик ошый. Во время осенних каникул мы не сидим дома, играем в разные игры, например, лягушка или догонялки. Вожатые очень веселые. Играем там. Ну, например, мы делаем фото, чтобы они сдавали отчет. Мы придумываем девиз, отряд, потом мы рисуем плакат. Исегезгә төшерәбез, минем ишек алды проекты балалар өчен өйдән читкә китмичә ял атмосферасын тою, вакытны файдалы үткәрү, шулай ук яңа дуслар табу өчен менә дигән мөмкинлек. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Элек-электән һәр милләт үзенең кул эшләренә оста, киң кырлы иҗат кешеләре белән горурланган. Шуларны барлау максаты белән Зәйнең Суббухрафиков исемендәге үзәк китапханәсендә әдәбият, мәдәният, илһамият проекты эшли. Китапханәчеләр осталар белән очрашулар үткәрә. Чираттагы әдәби кичә «Мин яратам сине тормыш» исеме астында үтте. Очрашу кунагы шагыйрә, кул эш остасы Разия Рамазанова. Ул илһамланып шигырьләр иҗат итә. Шул арада кулына киергесен алып шигәргә дә вакыт таба. Лайыклы ялда булса да тик утырырга яратмый. Югары Мәлим авылыннан кул эшләре остасы Разия Рамазанова үзәк китапханәдә кунакта. Тормышта эш белән үтсә рәхәт. Минем иң яратмаган әйберем көтү. Чөнки янда бер эш эшләмисең. Тик торасың. Тик кенә йөрисең бит инде, бер эш эшләмисең. Менә шуңа күрә эш яратам, төрле эш яратам, кул эшләре яратам, чигәм, бәйлим, тегәм. Үзәк китапханәдә эшләп килүче әдәбият, мәдәният, илһамият проекты киң кырлы иҗат кешеләрен барлый. Алар белән якыннан танышу өчен китапханәчеләр очрашу уздыра. Ай саен яңа кунак тамашачыларны сөендерә. Бу проектның максаты безнең китап сөючеләребезне, китап укучыларыбызны, иҗат кешеләре белән язучылар, шагыйрьләр, рәссамнар һәм профессорлар үзебезнең якташларыбыз, якташ булмаган милләттәшләребез белән таныштыру, аларның әсәрләренә, аларның эшләренә мәхәббәт тәрбияләү. Элекеге мәдәният хезмәткәре 20 елдан артык Мәлемдә мәдәният йорты директоры булып эшләгән Разия ханым районда күпләргә таныш, үрнәк шәхес. Аның шундый алтын куллы булуы, матурлыкка омтылуы әти-әнисеннән килә. Ә шигырьләр язуга сәләте 3нче сыйныфта ук башлана. Мин үземне шагыйрә димим. Әзрәк күңелдәге бирләрне язгалыйм. Менә шул 3нче класстан бирле. Мин аларның берсендә җимаганмын. Кирәксенмәгәнмен. Тормышны чит күңелдән яраткан кешеләр генә ана шундый матурлык тудыра ала торгандыр. Очрашуга килгән зәйлеләр Разия ханымның кул эшләре белән таныштылар, шигырьләрен тыңладылар. Шәһәр мәдәният йорты директоры Фәннур Минникәев кичә кунакларына үзенең матур җырларын бүләк итте. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.
Алда безне озын яллар көтә. Шимбә 2 ноябрьне ял көнен киләсе елдагы 30 апрельгә күчерү өчен эш көне иттеләр. Шул рәвешле халыклар бердәмлеге көнендә россиялеләр 2 көн якшәмбе 3 ноябрьдә һәм дүшәмбе 4 ноябрьдә ял итәчәк. Шуннан соң республикада яшәүчеләрне 3 көнлек эш атнасы көтә. 6 ноябрьдә исә Татарстан Конституциясе көне билгеләп үтелә. Үзәк мәйданда һәр шимбә уздырылучы авыл хуҗалыгы ярминкәсе дә күчерелә. Зәйдә авыл хуҗалыгы продукцияләрен сату ярминкәсе бу атнада якшәмбе 3 ноябрь көнне үтәчәк. Әлеге карар 2 ноябрь шимбә көненең эш көне буларак игълан ителүе сәбәпле кабул ителде. Бәйрәм ярминкәсе иртәнге сагат 7дә башлана. Ул гадәттәгечә энергетик мәдәният сарае каршындагы мәйданда үтә. Һәммәгезне дә авыл хуҗалыгы ярминкәсенә көтеп калабыз. 2025 елның 1 ярты еллыгы өчен Зәй фохлары һәм Новый Зай район газеталарына язылу дәвам итә. Зәй яңалыкларыннан хәбәрдар буласыгыз килсә, басмаларга язылырга ашыгыгыз. Шуның белән бүгенге әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз.